Китмәгез туган илдән. Туган йорт, саумы? Хәлең ничек? Сагындыңмы син дә безләрне? Күрәсең бит, кабат туктап калдым. Искә алыйм дип үткән эзләрне. Бер кайтмаса, бер кайтырлар диеп, нигез йортта үскән алмагач, үч итепме? Әллә көн-төн үскән, түзәр әмәлләре калмагач. Яшь егетләр кебек төз утыра, исем китеп карыйм чыршыга. Кыйма аша сузып кәүсәләрен, кереп киткән хәтта күршегә. Ак күлмәктән тора ике кайын, көяз кызлар торсын бер читтә. Ташлап менә шушы гүзәллекне, ашкынабыз икән ник читкә? Әлмә төсләрендә куе болыт, кай яклардан гына килде икән? Әгәр юлы чистайлардан булса, туганнарны минем күрдем икән. Әлмә турамында яңгыр ява, шыланырмын димим, йөгереп чыгам. Жылы яңгыр назлы итәннәремне, авылым аша узган, сизеп торам.